Тәлгат Галиуллин, Сәйит Сақманов, Тәубә. Унөченче бүлек. Зөлфия Сәйит фамилиясына күчте. Уң кулына киң, асылташлы балдак киде. Икесенең дә якыннарын, студент халкын чакырып, бөтен шартын китереп, биеп көлеп, ашы горькаларын кычкырып, туй дип аталган йоланы үтәделәр. Кызның әти-әнисенә чакыру җибәргәннәр иде, килмәделәр. Хәбәрләре дә ишетелмәде. Яшь ханым бик борчылды. Рәсми язылышуларына 10 көн узганнан соң Зөлфия авылларына барып, никах укытып, якташларын сыйлап кайту турында сүз куерта. Сәйитне кыса башлады. Сине әти-әни белән таныштырасым килә. Минем 8-нчедә укый торган Самат исемле бер шалапай энем дә бар бит әле. Аны да күрерсең. Кыш уссын инде Зөлфиякәй. Язын яҗәен кайту яхшырак булмас микән? Сузмый инде Сәйитҗан. Минем кышкы каникул вакытында әйләнеп килик. Газета тотып, зәңгәр экранга текәлеп диванда утырган Сәйит янына килеп, хуштанланып, Кытай шәшкесе кебек йомры тез башларын келәмгә чүкте. Башын иренең аякларына куйды. Сәйит ирексездән сөеклесенең җилкәләренә кулын салды. Ефәк халат астында типкән җылы, татлы тән сулышын сизде. Иелеп шәшләренә өрде. Ират халкын назны кабул иттеме, мәсьәләне куеп була дигән сүз. Шулай да Сәйитнең күңеле аягы тартмый иде Күкбара ягына. Авыл халкының холкын, гадәтен, фигылен ул яхшы белә. Кат-кат өйләнгән, Зөлфиядән 21 яшькә өлкән кешене җиңел кабул итмәячәк ата-анасы. Үзләре бәлки язмыштан узмыш юк дип, кияү балакайны түргә утыртырга ризада булырлар иде. Татар авылларында кеше нәрсә әйтер, кеше ничек кабул итәр, кеше күзенә ничек күренербез кебек, әдәп-әхлак кануннарының абруе бик зур. Шит әдәмгә өрәсе килмәгән этнең берәр якыны сыртына сөртсә, ул үзен бөтенләй башкача тота. Юк, кызның туып үскән авылын, әти-әнисен, туганнарын күреп, танышып кайтуга һич каршы түгел Сәйит. Һәр рәхәт өчен кем исән чакта, кем үлгәч, барыбер түлисе була. Шанага утырып төшсәң, тауга тартып менәргә иренмә. Тик ул соңрак бәби күтәреп кайтсак, бер кая китә алмаслар, миңа ачык чырай күрсәтмәсәләр дә, оныкларыннан мөкиббән китәрләр дип фараз кылган иде дә. Зөлфиясе балага узарга ашыкмады. Диплом алгач, үземне сиңа һәм балаларга багышлыйм. Әмма дәүләт имтиханына корсак салындырып бармыйм инде, яме Сәйитҗан дип ирен күндергән иде. Кыз янәдән үтенечен кабатлады. Киләсе шимбәдә кайтабыз дип телеграмма сугыйммы? Әле хатта барып җитәргә мөмкин. Алай ук тавыш күтәрмик. Шыпырт кына тыйнаклык үрнәге күрсәтеп, арткы яктан тәпи-тәпи генә кайтып төшик диде ир кеше, көчле басымга түзә алмыйча. Зөлфия җиңел сулап куйды. Ул үзенең Сәйитен 5 бармагы кебек белә. Шаярта башладымы, теләсә нинди мәсьәләне уңайга хәл ителгәнгә сана. Уйлап таптым. Берсе көнгә петта укучы Лилия авылга китә. Каникуллары иртәрәк башлана, шуның аша әйтеп җибәрәм. Авылга Сәйит алдан кисәтмичә әткәй әйтмешли, бухты барактыгына кайтып төшәргә ярамый. Әнинең тавыгы тутырылган, шәкшәкләре ясалган, бәлешеп пешкән, күрше авылларда яшәүче туганнарга хәбәр ителгән, мулла бабай укыйсы сүрәләрен күңеленнән кабатлаган булырга тиеш. Үзең ничек дисең әле? Иләнү, сөйләнү түгел, кияүгә чыгуда шулай ук. Татылдарга маһирланып киттең әле син, кара карлыгашым. Кем арбасына утырсаң, юк, мин синең хәтле үк булдыра алмыйм. Туктале Сәйитҗан, мине яңаша атадың. Кара карлыгашым? Нәрсә дигән сүз? Кара карлыгашның түше ак була. Синеке дә шундый. Минем башка җирләрем ак түгелмени? Башка җирләреңне кеше күрми, алары минеке генә. Ярый, әйдә, сагызланма, юкса йокы бүлмәсенә күтәреп алып китәм. Анда инде мин бөтен дөньяны, бигрәк тә киләсе атнада авылга барасын онытачакмын. Иренең тиз кызучан икәнен белгән Зөлфия сикереп торды. Шитләшкән булды. Юк, Сәйитҗан, сөйләшеп битрик. Соңыннан, яме? Аның нәрсәсен сөйләшәсең тагын дигән булды Сәйит. Акча комодта, теләсәң күп мал, атна буенча бүләк түләген җыйна, мин үз өстемә эчемлек якларын алам. Имтиханнарына да исе китмичә, 5нче курска укытучылар артык каныгып тормый, койрыгын сыртка салып, әти-әнисенә, туган-тумачаларына, күрше-күләнгә, шыбык-шабыкка, энесе Самат кебек ибер-чибергә, этенә-бетенә бүләкләр, күчтәнәчләр җыйды Зөлфия. Акчаң булса, теләсә ни сатып алу мөмкинлеге ачылган вакыт килеп җиткән иде. Базарларга барып, кемгәдер ялагайланып, үтенеп сорап, теләнеп йөрисе түгел.
Зөлфиянең бу чаклы акчаны төшендә дә күргәне юк иде. Рәхәтләнеп туздырды. Белсен, татысын әле Күкмар аягы Исхак кияүнең юмартлыгын. Шимбә көн килеп тә җитте. Кышкы юлның төрле чагы булуын исәпкә алып, бер УАЗик һәм Кара Волга таң белән юлга чыктылар. Исәпләре караңгы төшкәнче сәгать эшләргә кайтып җитү. Хәлил башкыда буларак алга түнде. Зөлфия белән Сәйет бөтен шартын китереп, киенеп ясанып, артка утырдылар. Икенче машинага Мисхәт Мишаны, Фердинандны һәм тагын 2 таза егетен алды Сәйет. Юл һәм туй хәлләрен белеп булмый. Ерагара ямлы музыка, шаяру, көлү, мәзәкләр белән сизелми дә калды. Туктап, коньяк ашып капкалап алгач, юл тагын да ямләнеп, җиңләеп китте. Авылга җитәрәк нәрсәдер сизенгәндәй, Зөлфиянең йөрәге ешрак лепелди башлады. Иреннәре кипте. Сәйет, су аш әле, эчәсем килә. Боржомины тәмләгәч тә тынычлана алмады. Әнисенең кайнар мич янында матавыкланып йөрүдән йөзләре алсуланган, битендәге, моңгаендагы аныкы шикелле үк күгелҗем яшькелт күз төпләрендәге ялтыравык тир бөрчекләрен алъяпкыч ышына сөртеп, нәрсәнедер исенә төшереп, вышт итеп чыланга йөгереп чыгуын күз алдына китерде. Елмаю килеп чыкмады. Әтисе өйдә эш кушмасыннар дип йортта аты янында кайнашкан буладыр әле. Исән калуына, аякка басуына янәшәдә тәмләп мышнап утыручы кияүенә бурычлы икәнен белми әле ул. Әйтергә кирәк булыр, хөрмәт дигән нәрсә тик томалдан гына килми. Әйткәләп, төрткәләп торсаң да бик таман була. Туй эскорты авылга килеп кергәндә, җиргә иңгер-меңгер пәрдәсе төшкән иде инде. 200дән артык йортлы, мәчетле, таза татар авылы битараф каршы алды аларны. Замир, пока турыга бар, уңга ал. Хәзер үз ягыңа бер дип, Зөлфия юлны күрсәтеп барды. Волга белән УАЗик биек урыс капкалы йорт янына килеп туктады. Сигнал бирикме, диде Замир. Кирәкми. Алдан Зөлфия үзе генә керер. Ни хикмәттер, урам тәрәзәләрендә дә, хәтта көндез дә янып торган капка лампочкасында да ут юк иде. Күршеләрнең иләре ялт итеп тора. Йөрәге сизенгән икән Зөлфиянең. Баганаларда гөнаһсыз нарасый утлар яна. Әнисенең йорты караңгы. Кышкы җилле кичтә үзен боршып йөрүчеләргә эт тәисем өчен берничә тапкыр өргәндә итте дә тынды. Әнисенең сагыну шәмнәре кызын көтеп янарга тиеш иде. Юк. Шомлы караңгылык. Кечкенә капканы ачып эшкә үтте Зөлфия. Ишектә олы амбар йозагы ыржаеп тора. Хайваннар сарайда бикле. Кыз барысында аңлап йөгереп чыгып, ашык машинаның арткы утыргычына капланып, үкереп еларга кереште. Ирләр урыннарында калдылар. Урамда кеше заты күренми. Авылны Алибаба башкисәрләре суеп чыккан дияр идең. Өйләрдә утлар җимелди. Күрше йорттан бер кеше чыкты. Аягын сирәп, машиналар янына юл алган Шәүлә күрше кырткасы Зәйнәп Бану әби булып чыкты. Кушаматы сихерче карчык. Бер үзе тора, исәнләште. Тиешле тынлыктан соң шәхсән үзе гаепле зат сыман сүз башлады. Балалар, үпкәләмәгез инде. Әниегез туйга тырышып әзерләнде. Исхак иртә белән пожаркага чыгып киткән иде. Шуннан кырт чаккан баладай холыксызланып кайтты. Атын җикте дә әниегезне, инегезне җылата-җылата алып чыгып, шанага ташлап каядыр алып китте. Минем мафиягә әрәм итәрлек кызым юк. Казаннарында теләсә ничек шәнчелеп китсеннәр, хәзерешеп бетсеннәр, күзем генә күрмәсен. Бәдбәхетләрне өемдә кабул итеп, туйлар уздырып ятасым юк диде. Кемдер махсус эшергән үзен. Тавык тизәге салганнар диярсең. Ширләгәч күптәннән эшкәне юк иде. Кая киттеләр? Әйтмәде балалар. Зөлфия, әбигә бүләк бир, сөенеч алган өчен дип сүзгә кысылды Сәйет. Кәмпер уңайсызланып китте. Исегез китмәсен. Яман кеше туйда тунын кире сырар ди. Минем гаебем юктыр. Туңып тормасыннар дип чыгып әйтүем. Шәем кайнар, кирип җылына аласыз дип өйнә таба өстерәде аякларын. Зөлфиядә җаваплылык тойгысы уянып китте. Сәйетне, дусларын ул алып кайтты. Машинадан күлмәклек материал, төрек яулыгы алып, әбине куып җитеп кулына тоттырды. Кәмпер ифрат куанды. Рәхмәт сүзләрен мыгырдый-мыгырдый үзе шикелле үк искергән капкасына кирип югалды. Сәйет дилбегәне үз кулына алырга кирәклене тойды. Кыйынлык килгәндә башмый әлегәчә йокымсырап яткан мөмкинлекләрен уята. Сәйет белән дә шулай булды. Хатынны битәрләүдән файда юк.
хәрәкәттә бәрәкәт дигән салсал батыр. Хәлил Фердинанд белән Мулла абзыйның өенә барасыз. Түбәнчелек белән юлчыларга никах укуын үтенәсез. Шул юлны каплап Зөлфиягә өйләнмичә кире китә алмыйм ич мин. Хәзрәтнең мәчеткә терәлеп салынган йортын табуы кыен булмады. Ирләрне өенә уздырып, йомышларын аягүрә тыңлады. Без узып баручы мусафирлар, диде Хәлил. Бер егет белән бер кызга никах укыйсы иде. Икесе дә риза, шаһидлар да бар. Шундый гызыр сезгә. Мулла абзый вак тигез тешләрен күрсәтеп, киткелдәп көлеп җибәрде. Сез авыл кешеләрен, дин әһелләрен театрда мәсхәрәләгәнчә диваналар, томаналар дип уйлыйсыз инде. Кем? Мусафир иптәшләр. Исхак кызына никах укыйсы иде диген. Артык кызу кеше ул. Мин аңа тузынма, бүрегең белән киңәш. Ничек кенә кылансаң да, кызың синеке түгел инде. Заманалар башка. Яраткан кызыңны бөтенләйгә кайтарып, кулына әле берәр нарасы тоттырып җибәрсәләр, анысын күтәрү авыррак булыр дип, үгет нәсихәтемне әйттем. Риза булып чыгып киткән иде. Юлда кайтканда кемдер бурыч кыстырган тегеңә. Хатынын көчләп диярлек шанага ташлап кире якка чыгып киткән. Нәрсә мин лыкылдап утырамсың әле? Үзегезгә мәгълүм. Сән абыстай, шәйеңне куй. Алып керегез яшьләрне. Хәзрәт бөтен шартын китереп, җиренә җиткереп яшьләрне кавыштырды. Тәбрикләде, шәй белән сыйлады. Шактый алдынгы карашлы муллага, абыстайга мул итеп бүләкләр, мәчеткә зур сумма акча калдырып, дустана саубулашып, кайтыр юлга чыктылар. Зөлфия, булай әйбәтрәк тә булды әле. Мулланың үзендә никах укыту, фатиха алу бик сирәк кешегә тәти юл, диде Хәлил. Безнең начар яшәргә хакыбыз юк. Гаилә үрнәге күрсәтергә куша безгә китап дип кәефе күтәрелгән Зөлфия рәхәтләнеп тыкылдый башлады. Ата-ана ничаклыгына якын, газиз, изге булмасын. Хатын кызның үз гаиләсе барыбер үзәктә була икән шул. Мин тиз генә өйгә суглыйм әле, Сәйид. Ашкышым бар. Машиналар янәдән бик капка янына килеп туктады. Аппак кар аяк астында затлы күннән теккән аяк киеме төсле тавышлар чыгара. Шыгырт, шыгырт. Мәңгелек эшсезлеккә душар ителгән ай тиле кеше төсле көлемсерәп тора. Аның Исхак абзыйга берни әйтмәсен тәгаен белгән Зөлфия мичтә пешеп, йомшарып җиткән бәлешне клеенкага төреп алып чыга. Егетләр, бәлеш әзер, авылны чыккач рәхәтләнеп башыйбыз. Зөлфия, кил әле монда. Әйдә, алып кайткан бүләкләрне кертеп калдырыйк. Безгә хаҗәте юк. Әтиең дә бавырына яна бер китереп сукса, безнең кирәкне аңлар. Җәһәт кенә төенчекләрне, шанталарны өй эченә кертеп куялар да, утны сүндереп, ишекне, капканы бикләп, урамга чыгалар. Шул арада йорт тирәсенә яшәрәк ират, бала чага җыела. Робинзон Крузоны беренче күргән аборигеннар кебек якын килмиләр, көтәләр. Сәйитнең аракысы, капкалар әйберләре, тәмләткечләре барысына да җитәрлек. Алдан бәлки буларны кунак итеп исертеп китәргә дигән фикер башыннан усса да, үзен вакытында тыеп кала алды. Ваклану булыр, исе чыгар дигән нәтиҗәгә килде. Шактый кызмача авыл егетегенә Исхак абзый маладис, мафияны кабул итмәде. Кызына да бәддигасы төшәр дип тавыш күтәрә башлаган иде. Уазикта килгән егетләрнең берсе тегенең янына килеп, каты итеп аягына басты. Шын күңелдән беләген кысты, колагына нидер әйтте. Егет тынды. Ихластан сөйләшүне көткән диярсең. Зөлфиягә күз атып йөргәннәрнең берсе булган икән. Эскорт авылдан кичке 8-ләрдә чыгып китте. Бәлешкә суынырга бирмичә туктап утырып башладылар, яшьләрне никах белән кытладылар. Сәйид бу хурлыкны авыр кабул итсә дә, сиздермәскә, гаяр күренергә тырышты. Вакыйганы авыр кичергән кеше Зөлфия булды. Йөзенә сагыш сарысы, күз төпләренә кара урак төште. 14-нче бүлек. Игелекнең генерал директоры авылда туйлап йөргән йомшак җилле кичтә дә тормыш тукталып тормады. Әҗәле җиткәне башка халәткә күчте. Туасы үзе турында хәбәр биреп, дөньяга сүрән сала торды. Иң олы вакыйгаларның берсе Зөлфия элек яшәгән тулай торак бүлмәсендә булды. Анда атна сайын диярлек була торган күңелле мәҗлесләрнең берсе узды. Студент кишләре белән ярыша алырлык күңелле, риясыз очрашулар буламы икән җир йөзендә? Юктыр. Алдан чакырулы әгълә мәҗлесләрең 51 якта торсын. Биредәге күңел кирлеген, яшьлек дәртен түләүле мәзәкчеләрең, мактаулы җырчыларың һич алыштыра алмый. Паханның үтенече буенча Мисхәт Миша шырып сәнгатьне үзе белән ияртте шул кичәгә. Байлар шакланып, аракы, шампан шәрабы,
Кыйммәтле тартмалы затлы конфетлар алдылар. Бүлмә ишеген озынча буйлы тар йөзле кыз ачты. Түбәдән икегә аерылган чәчләре дулкын-дулкын булып як-якка салынган. Фил сөяге төсендәге тиресенә кыйгач кашлары, зур соры күзләре җылылык бөркеп тора. Муйнындагы алтын чылбырдан башка бернинди бизәнү әйберсе юк. Миша иде, сине көтә-көтә көтүк булдык. Кычаклап яңагын Мисхәт Мишаның битенә тидереп алды. Якын дус итү ишарәсе иде бу. Үзең генә түгел икән әле. Бик гади генә итеп бармаклары буялган тар ушын Шөрепнең кулына салды. Әлфия, әле дисәң дә ярый, узыгыз. Сәнгать. Күчтәнәчләрне Әлфиягә тапшырып, аякларны шишенгән арада Мисхәт Миша Шөрепнең колагына. Әлфия, минем кыз, нәфисеңне сузасы булма. Бармак белән кискән ипин ашарга яратканыңны беләм. Әлфия малай особый кыз ул. Группа старостасы, бүлмә хуҗасы. 2нче ел йөрибез, аска төшермей. Кызмы, хатынмы, кояшмы, аймы икәнен дә тәгаен әйтә алмыйм. Тотышы нәкъ тәүфиклы песи инде. Бер кайчан сыртка төшмәс. Яратам үзен шайтанны дип, аңлатма бирүне кисәтеп куюны кирәк тапты. Иптәш кызлары арасында Әлфиянең лидерлыгы күренеп тора. Биеклек, тирән фикерлелек шалымнары да юк кебек үзендә. Нәкъ менә шул гадәтилеге, арпа мыйгы кебек өскә бөгелеп торган кирфекләре, киң, җыерчыксыз маңгае, кысан күлмәген төртеп торган, өлгергән алмадай тыгыз күкрәге, йыландай сыгылмалы биле, озын аяклары яраттырмый калырлык түгел иде. Әлфиянең хәрәкәтендә, йөрешендә, тотышында серле яшеренкелек, кысла сыманлык бар. Тәненең һәр күзәнәге җырлап, биеп, үзенә тартып, мөхәббәт нурлары бөркеп торгандай тоела. Аны күрү, күзәтү бәхетенә ирешкән теләсә кайсы ирнең йөрәге лепелдәп куюы табигыйдыр. Тәгаен билгеле бер җиргә ашыккан кешедәй гәүдәсенең өске ягын алгарак авыштырып атлавының булай да туп төсле йомры артына муллык бирүе Мисхәтнең акылын саташтыра. Буйсына белгән ирнең андый хатын белән тормышта да, ятакта да кайгы хәсрәтсез яшәячәге күренеп тора. Шуны аңлар өчен акыл иясе булуның һич хаҗәте юк. Сез нәрсә анда хатын-кызлардан уздырып пышылдашасыз? Күптән күрешкәнегез юкмы дип, күчтәнәчләрне урнаштырып, кунакларга урыннары бушатып өлгергән умарта кортыдай җитез Әлфия егетләр янына очып килеп җитте. Нәрсә турында гәп кылганнарын чамалы иде ул. Син, Миша, минем янга яларсың каршы килмәсәң, белмәссең сине. Кунак егет караватка, оратор янына утырыр. Әйдә, Регина, сүзеңне дәвам ит. Оратор дигәннәре чыннан да нутык тота иде егетләр кергәндә. Турып басты. Әлфиядән буйга кичерәк, мул күкрәкле, түгәрәк битле, чәчләрен кыска итеп кистергән кыз иде Регина дигәннәре. Мин дәвам итәм. Собственно, мин кирәген әйттем бугай. Мәңгелек белән багланышның эчке серләренә тукталдым диде ул, томса күзләрен стаканга текәп. Соңгы сүзем үзем турында. Мин фәрештә түгел. 2 җитешсезлегем бар. Мәгънәле тукталыш ясап, өстәл артында утыручыларга каш сирпеп әйтеп салды. Матурлыгым һәм гадилегем. Нәкъ шул сүзләрне көткәндәй дәррәү көлеп җибәрделәр. Әйтерсең лә үтә кызган майсыз табага бер уч борчак ташладылар. Шөреп кызның сүзләрендә монда көләсе дип әйтерлек мәгънә тапмаса да, иреннәрен кысып кына мәҗлес кәефенә кушылды. Яшьли тәмәке тартып саргайган эре тешләреннән ояла иде ул. Кешегә күрсәтәсе килми. Тегендә утырганда бүре тешләре аның таянышы, мактанышы булса, тыныч тормышта кем әйтмешли, бәяләр бөтенләй үзгә икән. Өстәлдә булган нигъмәтне тәмләделәр. Мәҗлес кызганнан кыза барды. Шөрепнең кызлар турында күбрәк беләсе килә. Мисхәт белән дә аралашып булмый, шайтан сөяге Әлфия аларны айырып утыртты. Бу өстәл артында утырган кешеләрне нәрсә якынлаштыра дип уйлыйсыз инде сез? Секс һәм мәхәббәт дип кычкырды чәчләрен әллә ниләр кыландырып, баш түбәсенә өеп, бер өлешен як-якка тырпайтып куйган кыр чәчәге төсле ялтыравык зәңгәр күзле кыз. Наташа, оятсызланма. Бирдә безне бөтенләй белмәгән кешеләр бар. Синең шаяртуыңны җитди кабул итүләре мөмкин. Сорауыма җавапны үзем биреп карыйм. Һәр кемнең дөньяны үз аңлавы бар. Мин әйтик, мондый кыйммәтле конфет сатып алмас идем. Мин арзанракны табар идем. Аны инде жәлләмичә ашарга була. Бу дөньяга студент карашы. Хуш, кешенең затлы ризык сатып алырга хуты бар икән, димәк ул эшли, акча таба. Һәр нәрсәнең төбендә малайлар исәнлек ята. Шул шайтан булмаса, өстәлеңдә ник тере килеш кыздырылган дуңгыз баласы ятмасын шунда. Әлфия өстәлнең бушап калган урыннарына ишарә ясады.
тәмен аңламаячаксың. Безне төрле һөнәрле үзгә милләт балаларын матур тормышка, ягъни комфорт белән яшәүгә омтылыш якынлаштыра. Урыслар красиво жить не запретишь диләр мәле? Бу азгынлыкның төбендә җәмәгать үз-үзеңә мәхәббәт, эгоизм ята. Шулай бит, Миша? Кешенең табигатенә хас бу нәрсә начар омтылышмы? Минемчә юк. Һәркем бу фани дөньяда кунак кына. Кунак булсаң тыйнак бул, дип кыстыруны кирәк тапты Мисхәт. Көләргә үзенә генә туры килде. Анысы сезгә карый дип юл уңаенда гына җавап бирде дә Әлфия сүзен дәвам иттерде. Җитәкче кеше әхлак мәсьәләләренә дә кагылып үтте. Теләсә кайсы хатын кыз артыннан сөйрәлүче замана Дон Жуаннарын яратмыйм мин, диде Әлфия, озын кирфекләреннән егетләргә сәлам сирпеп. Өйрәтергә, киңәш бирергә туган форсатны бер кайчан ышкындырмас кызый. Ашамаска, эчмәскә мөмкин, әмма акыллы сүзен әйтми, сафсатасын кайнатмый калмас. Әлфия тыштан караганда тәртипле, инсафлы, бәхетле гаиләдә үскән балага охшап тора. Чынлыкта аның шырып хәленә төшәргә бөтен мөмкинлеге бар иде. Шундый ук аянычлы, фаҗигале һәм безнең өчен гадәти таварих. Кыз бала тууга әти-әнисе тәртәләрен як-якка боралар. Анасы янә тормышка чыга, яңа хуҗага кеше баласы кирәк түгел. Әбисе белән яшәгән Әлфия әнисенең хәлен белергә килгәндә, үги ата кызның тыгыз шалкан кебек үсеп килгән күкрәкләрен, нечкә билнең дәвамын, ак маңгайын, язгы тал бөресе кебек йомшак иреннәрен майлы күзе белән ашый, капшый, җаен китереп кулын тота, утлы күмердәй ушын аркасында калдыра, төрле кинаяләр ясый. Анасы азгын дулкынны сизми калмый, гаепне табигый ки озын төз аяклы кызына аудара, бүрәнәләрен бүлеп куя. Әлфия яшел үзәндә яшәүче әбисе белән кала. Ятимлекнең ни нәрсә икәнен ул яхшы белә. Кырыс җилләр, ашы бураннар белән көрәшергә өйрәнгән ялгыз үскән агач төсле, Әлфия бары тик үз көченә, үз акылына, үз ихтыярына таяна. Бик иртә мөстәкыйльлек юлына чыга, һәр нәрсәгә фәлсәфи карарга, көтәргә, көттерергә өйрәнә. Ул яшьлегенең көчен, шибәрлеген белә. Юкка барга сатылмыйча табигать биргән бердән-бер байлыгын, хәзинәсен әрәм-шәрәм итмичә тота белә. Дус булып, матур итеп, тормыш ямен тыйып, тиешлесен алып яши белергә кирәк бу хәятта. Шуның өчен стаканнарны бушатып куярга тәкъдим итәм, дип сүзен тәмамлады Әлфия. Студент халкы арасында гына була алган тигезлеккә таянып, сүз сорап тормастан Наташа аякка басты. Әфәнделәр, акыллы тостлар сөйләргә яратмыйм. Бик тырышсам, бәлки, җиңеп тә чыгар идем. Миннән ике мәзәк, үз тормышымнан диярлек. Бер ханым дус хатынына шалтырата. Кичәге мәҗлестән бер дә канәгать калмадым әле. Шул чаклы күп эчелгән, үз ирем белән бер ятакка эләккәнмен, дип зарлана. Акшарланган битенә җыерчыклар чыгарып, дымлы тешләрен күрсәтеп, рәхәтләнеп көлде үзе. Кулын егетенең җилкәсенә куеп дәвам итте. Яңа елны кайда каршыладың? Гадәтемчә, үз постелемдә. Халык күп иде бе? Кем санап торган инде аларны вакыт уздырып? Наташаны күпләр җилбәзәк кыз, күтләк гетеры санап йөрсәләр дә, якыннары аның булган хәйләкәр, үзен алдатмый торган шәхес булуын яхшы беләләр. Ижауның мылтык заводында цех начальнигы булып эшләүче әтисеннән Мисхәт белән пычрак балык капшыкларында, поездда, җиңел машинаның утыргыч астында күпме корал ташуларын үзләре генә белә. Шуларны бүләк итеп, игелек нишәмә олы түрәне үз җәтмәсенә эләктерде. Наташаның тышкы чытыклыгына алданып, ансат җиңүгә өмет иткән күпме ир-егет юеш мыегы чыланган оек башы белән торып калды. Мисхәткә дә күн кепкылы кыздан дәрес алырга насип булган иде заманында. Әлфия белән дуслашып киткәч, шул ук бүлмәдә яшәүче Наташа белән танышты. Сүз аралый сүз китеп, бер-берсенә кирәкле кешеләр икәнне ачыкладылар. Сакманов күптәннән Ижау корал заводына якынаю юлларын эзли иде. Олы зәңгәр күзле кызның әтисе заманча мылтыклар ясау цехының хуҗасы икән. Кыз белән Ижауга бар, менә сиңа юллык дип кулына һәммә нәрсәгә җитәрлек акча тоттырды Сәйид Яруллович. Поездга төялеп, юлга чыгып киттеләр. Ходаның бирмеш көнендә купеда икәү генә туры килделәр. Сирәк була торган хәл. Тәне гарип, зиһене зәгыйф яисә тиле-миле аскет революционер булмаган ират мондый мөмкинлекне ышкындырамысың? Язмыш сине сайлаган икән, хәрәкәт ит. Кызы да әле табадан төшкән кайнар коймаксыман, май сылап торасы да юк. Иреннәреңне, телеңне яндыра-яндыра бутарлагына.
Мисхәт булачак ләззәттән төкерекләрен йота-йота өстәл әзерләде, стаканнарга коньяк койды. Тезгә тез терәшеп, көлешә-көлешә ашадылар, эчтеләр. Наташаның җиңел холкы турында ишетеп белә иде егет. Нигә вакытны әрәм итәргә? Әлфия барыбер тирәнгә уздырмый. Әлфиягә сөйләмәс булсаң, телеңне теш арасында калдырсаң, мин риза дип ярып салмасынмы егет? Кызның колаклары үрә тора. Син нәрсә лыкылдыйсың? Теләсәң аста бергә ятыйк диюем. Менә нәрсә Мисхәт дус? Әгәренки бу хакта тагын бер сүз катсаң, мин беренче тукталышта ук төшеп калам. Яисә син кайтып китәсең. Егет хатасын аңлап кызны тынычландырырга тырышты. Мин шаярттым гына, Наташа, гафу ит. Секс белән эшне бутарга ярамый. Якыннан белгән ирләр бигрәк тә иптәш кызның егете белән йоклаудан да әшәке нәрсә юк. Ипләп кенә шишенде. Ак, матур тәнен күрсәтеп, халатын киде. Әллә Мисхәт бар аңа, әллә юк, исе дә китми. Ижауга җиткәнче иреннәрен шапылдата йоклап барды. Мисхәтнең Наташага беренче һәм соңгы тәкъдиме булды бу. Якын дуслар булып калып, әтисе аша бик күп уртак эшләр майтардылар. Үзен студентлар компаниясендә җайсызрак тоеп утырган шөреп, өстәл астына сузыбрак куйган уң аягы өстендә җылылык тойды. Куштан песи баласы менеп утырды диярсең. Шул чаклы рәхәт булып китте егеткә. Нурлы, якты, татлы хис бөтен тәне буйлап йөгерде. Кем аягы икәнен тәгаен билгеләве кыен. Өстәлгә җәелгән клеенка идәнгә чаклы төшкән. Аяклар буталышып беткән. Регина булырга тиеш дип гуман кылып, кыймылдарга да куркып утыра бирде шөреп. Җырлап карадылар. Татар көйләрен шыңшыдылар, урысныкын тарттылар. Сүзләрен белмәү сәбәпле бу шөгыль озакка бармады. Староста яңа фәрман төшерде. Бибез, урындыкларны караватка күтәрәбез, өстәлне тәрәзә кырыена. Һәр нәрсәне тәртип белән эшләргә өйрәтелгән шөреп кулын күтәрде. Тартып кирергә мөмкинме? Шынында аның Мисхәт белән пышылдашы баласы, киләчәгенә ачыклык кертәсе килә. Йолдызы атылган кызга бәйләнеп, кара янган күз төбе кабартма ирен сынган кабырга белән кайтып китүең бар. Бүлешү бик кирәкле шәйдер бу очракта. Беренче сорауны шөреп бирде. Кем ул минем янда утырган олы күкрәкле кыз? Егете бармы? Син булырсың, диде Мисхәт. Шәшбикәләрне гаремыннан яраннарына өләшкән хан кебек эрегенә. Янәсе, ул монда хуҗа кеше. Күп нәрсә аның бармак шартлатуыннан тора. Тик койрыгыңны белеп шәнче. Милиционер кызы. Әтисе зур кеше диләр. Син шебешне тиз акылга китерер. Секс һәм мәхәббәт кышкырганы, анекдотлар бәргәне. Наташамы? Ижевск кызы. Тачанка кушаматлы. Ни өчен шундый сәер исем такканнар? Сыерга да ерактан хәбәр бирсен дип кыңгырау тагалар. Тәгаен белмим. Әлфиядән сорарбыз. Ул һәммәсен белә. Аңардагы хәтер белән аек акылны әйтсәң, малай, исең зиһенең китәр дип янәдән кызын мактарга кереште. Шөрепне Әлфиянең акылы кызыксындырмый. Шар тиле булса да ул аңа эләкмәячәк. Колагы тешләнгән, Мисхәт рәхәтен күрсен. Араларында менә монысы матур түгел дип әйтерлек кыз юк. Нечкә кашлары сынган. Элек бәйрәм парадына шибәр, таза, буйлы егетләрне махсус сайлап алып, кызыл мәйданга чыгаралар иде. Буларны кем шулай җыйган? Сәнгатьнең хушын алыр, зиһенен чуалтыр өченме? Барысы да бер группа кызлары диләр. Анысы кемнеке? Ниндирәк кыз? Йоклап кайтып булмыймы? Янында фраер утыра. Бүген ул аның белән яраткан сүзләре үзем генә кунарга куркам, гаепләмәгез, янымда ират булмаганда ачык тәрәзә белән булса да йоклыйм. Шулай кылана гына, мин янында сырпаланып караган идем дә, барып чыкмады, отшила. Үтә хәйләкәр. Тышында бер, эчендә бөтенләй башка кеше. Дөресе, шайтан утыра. Мисхәт вагондагы хәлне сөйләп тормады. Наташа да Әлфиягә ләммим сүз әйтмәде. Телен йозакта тота белә икән. Безнең замана өчен бу илләм казаныш. Кызлар бүлмәдә үзләре генә калды. Әлфия йөзенә сагышлы, уйшан кыяфәт чыгарып, олы дәүләт серен шишкәндәй, кызларның колагына йөзек салды. Эй, кызлар, әйтсәм әйтим инде. Сез бит берни белми яшисез. Нәрсә, Әлфиякәй, сереңне аш. Юкла, сезгә шансаң, кирәкмәгән җирдә ышкындырып ташларсыз. Хатын кыз күп сөйләшсә дә, ират кебек гайбәтче һәм сатлык түгел дип ярып салды Регина. Ярый алайса, күндем дип озын муенын тагы да алгарак сузып, йомгакны шишә башлады Әлфия. Дөньяда иң татлы әйбер нәрсә? Белмисез,
Бохар хәлвәсе сез микиббән киткән сникерста түгел. Тыныш һәм эчтән дәртле музыка астында яраткан кешеңнең куйнына кереп, сеңеп, шунда ләйсән кары кебек эреп, бер кулыңны йөрәге кас бәбкәсе тәнедә илепелдәп торган киң күкрәгенә, икенчесен ышанычлы муйнына салып, каймаклы авызыңны аның арыш икмәгедәй тупас, кайнар иреннәренә куеп биюл. Иң югары ләззәт шунда, бик беләсегез килсә. Йөзе таң шикелле балкый, фикеренә ышанып, күз алдына китереп сөйләгәне күренә. Әлфиянең вакыт-вакыт хискә бирелеп, бизәкле сөйләргә яратканын белсәләр дә, һәр кемнең күңелендәген ачып биргән бу дөрестлектән бер мәлгә югалып, тынсыз калдылар. Шуннан инде шыршу килеп карышкан булдылар. Фу, Әлфиюшка, уятсыз! Син безне бузасы итәсең. Син бит староста, ул элек укытучылардан билгеләнгән группа җитәкчесе, комсорг, профорг, дасаф кебек бик күп уйышмалар урынына калган тәрбияче, остаз. Син безгә югары әхлак тәртипләре сеңдерергә тиешле кеше. Нәрсә сөйлисең? Әлфия өстән аска карап, тегеләрне юри кытырта. Аңладым мин. Сезләргә пар күгәрченнәрдәй гөрләшеп, үбешеп тору гына ашамый. Киң ятакта тәгәрәшүне өстенрәк күрәсез. Фу, ятсыз, диештеләр кызлар янәдән. Һәр кайсының нәк Әлфия теленнән төшкәнчә биеп карыйсылары килү сизелеп тора иде. Шул арада сабаннан кайткан эшлекле кешеләр кыяфәте белән тәмәкече егетләр бүлмәгә биялде. Әңгәмә өзелде. Егетләр керүгә биюләр башланды. Наташа үзе янында утырган җирән шәшле сипкелле битле кылга егетне чакырды. Кулларын муенына, башын күкрәгенә тапшырды. Әлфия өстәлне рәткә китереп маташа, тагын бер пар уртада бөтерелә. Өстәл артында Регина гына калган. Шырып аның миң төрткеләре белән тулы муенына, ашык җилкәләренә, сәламәт тиреле тулы яңакларына яратып карады. Тиле мәхәббәт дулкыны бөтен гәүдәсен биләп алды. Кызның үрелеп, азык-төлек капкалап утыруын хуплап, ашаган малда бәрәкәт бар, үзенчә мактап куйды. Миңа аппетиты яхшы кызлар ошый. Регинаның өлгергән гөлҗимештәй күзләрендә хәйләкәр шалымнар йөгереп үтте. Сезнең кәефне күрер өчен генә ашаган булып утырам инде. Рәхмәт, рәхмәт. Егетегез бардыр инде сезнең. Гөлҗимеш күзләр төсен үзгәртте. Серен ашасы килмәү сызыклары чыкты калынрак тиреле йөзенә. Җавапсыз калу тәрбиясезлек булыр иде. Минем яшьтә дә егетем булмаса, дөрес аңлашылмас иде. Шулаймы? Югалып калганда учларын бер-берсенә ышкып ала торган гадәте бар иде Шөрепнең. Ярдәм итә. Баш яхшырак эшли башлый. Шулайдыр да... Соң, Гөлҗимеш күзләрдә сорау билгесе пәйда булды. Миңа да бик ошыйсыз. Анысы инде абзыкай сезнең проблема. Мине бу эшкә бутамагыз. Шөреп Регинаны биергә чакырды. Шырпылы сөйләшсә дә, ялындырып тормады, күптәнге танышы төсле кулларын егетнең җилкәләренә куйды. Исемегез Регина бугай. Әллә ошамыймы? Үзем сайлап алган исем түгел, предки так обозвали. Исемдә ни эш? Миңа әбием сәнгать дип кушкан, әле күптән түгел генә аның искусство икәнен белдем. Сүзләренә колак салып торган бугай йылгыр, шая Әлфия. Безнең институтта укырга кирәк сезгә дип кыстырды һәм Мисхат Мишаны инструктажга читкәрәк алып китте. Чыннан да, дип өстәде Регина. Бөтен кеше мулла булса, атка пишән кем сала диләрме әле? Бездә мулла әзерләмиләр. Элеккеге хәзрәтләребез марксизм-ленинизм укытучылары да тинтерәш хәлдә калдылар. Сәгатьләр бар, нәрсә укытырга белми интегәләр. Барыбер шул ук саргаеп биткән дәфтәрләрен күтәреп керәләр дәрескә. Сез кем булырга әзерләнәсез инде? Кызларның буйсыныннан, нәфислегеннән аңламадыгызмы ни? Минем өчен табышмак. Мин килгән хөрмәткә бөтен институтның гүзәлләрен җыеп бер табынга утыртканнар дип фараз кылдым мин. Регина чүпрәле кабартмадай күпренке иреннәрен, ак тешләрен йылтыратып, рәхәтләнеп, башын артка ташлап көлде. Югары Услан тауының ике ягыдай күкрәге аслы-өсле килеп калтыранды. Үзегезгә күбрәк алмыйсызмы, иптәш искусство? Без булачак хореографлар. Ул кем була инде? Балетта биючеме? Аягын сәхнәдә булай гына тыпырдатучымы? Регина үпкәләмәде, тыныш кына аңлатып бирде. Юк, без оештыручы, методист,
Клуб хезмәткәрләре булачакбыз. Кем кая урнаша ала инде? Киң профиль бирәләр безгә. Мондый ваклыклар шөрепкә кирәк түгел. Аңламый да. Сез бу бүлмәдә яшисезме? Юк. Нишәнчедә? Дәүләт сире булмаса. Мин әти-әнием белән яшим. Кай тирәдә? Әһәмияте бармы? Якташлар түгел микән дип кенә соравым иде. Озата барсагыз белерсез, диде кыз. Милиционер кызы мәсьәләне җитди кабыргасы белән куя дип үз алдына елмаеп куйды шырып. Ул кызны акрын гына үзенә тартты. Җилкәдәге куллар йомшарды. Регинаның мул күкрәгенә сылангач, егет үзендә өстәл астында шит ят аяк кагылгандагы хисләр йөрмәсе уянуын тойды. Шик юк. Баяны Регина кытырткан. Тәкъдимне үзе керткән икән. Әлбәттә, әфисәр кызының явыз шаяртуы гына булмаса. Түр башында утырган Сония белән Фәрхат ипле генә саубуллашып чыгып киттеләр. Тиздән алар өйләнешәләр, диде Әлфия, Мисхәтнең аркасыннан сыйпап. Без туйга чакырулы, өйрәнеп күреп үрнәк алып торуның зарары тимәс. Ширатка язылыйкмы соң, батырым? Әлфия җавап көтми. Мәсьәләнең хәл ителеше аның үзеннән торганын аңлый ул. Наташа фрайеры белән үз бүлмәсенә күтәрелде. Әлфия белән Мисхәт кунакларны затырга чыгуга, сәнгать зыклар әрсезлеге белән иреннәрен кызның ялкынсынып, әсәренеп, үзенә тартып торган битенә, авызына батырды. Регина еш-еш сулап егетне акрын гына үзеннән айырды. Кызның егетне ошатуы сизелеп тора. Мин сезгә ошыйммы дип турыдан бәрде шырып. Сез оятсыз адәм икән. Ни өчен? Минем фикерне сораганчы, үзегезнекен әйтергә кирәктер. Зыялы кешеләр шулай эшли дип ишеткән идем. Мин бит гади эшче. Кайларда хезмәт итәсез дип белик. Мебель цехында, урындыклар вату буенча маштыр. Гадилеге, әрсезлеге, хәтта үбешә белүе кыз күңеленә хуш килде. Миңа кайтырга вакыт, өйгә кертмәсләр. Озатырга уйласагыз, киттек. Үз бәхетенә үзе көнләшеп, уңышына шаклар катып, шырып кызга иярде. Регинаның уңай йыгынтысы сизелде. Егет күп эшәргә оялды, берәүгә дә бәйләнмәде. Хәтта кызын озата барганда да шын зыялыларча сөйләшергә тырышып кайтты. Шырыпны тулысынча үзгәртә алмаса да, яңа мөхит, яңа танышлары аңа уңай йыгынты ясады. Рәхмәт төшкере Мисхәт Миша аны югары җәмгыять кызлары белән таныштырды. Шырып Регинага нарат тактасыннан бәреп чыккан шәер төсле ябышты. Сәнгать Регина күңеленә һәр тарафтан хуш килде дип раслау дөреслеккә хилафлык итү булыр иде. Белеме барлы-юклы 10 сыйныф, ятим үсүе сәбәпле, тәрбия, итәгатьлелек җитеп бетми иде егеткә. Җинси мәсьәләдә артык әрсез күренә, аныңча ул теләгәнчә генә булсын. Башка кешенең фикере белән санашмый. Кыскасы, Регина тиле көчкә ия, касык, таза гәүдәле шырыпкә битараф булмаса да, дөньясын онытып мөкиббән китмәде. Каны артык уйнамады. Шырып дөресен сөйләп бетермәсә дә, аның кем икәнен ул сизенде. Үзе юкта, минем бандитым килергә тиеш хәзер дип тәшкындыргалады. Егетнең бәйләнүенә каршы килә алмады, хәер, артык карышып та кыланмады. Тынгысыз кызыксынуы җиңде. Йоклап йөри башлагач та артык ләззәтен тапмады шырып белән якынлыктан. Аның бер төсле шашынуы, онытылып кычкырып җибәрүе, хайваны хисенең алга чыгуы, озаклап сөяргә, назларга иренүе, үзе турында гына кайгыртуы иркә үскән Регинаның ачуын китерә, саруын кайната. Нишләмәк кирәк? Өлешеңә тигән көмешең, вакыт уздырырга, гомер итәргә барыбер кемдер кирәк бит. Әдәм баласы ялгызы яшәргә тиеш түгел. Ходай аны шундый итеп яраткан. Шул ук вакытта сәнгать вакшыл түгел. Акчаның сукыр тиенен барлап утырмый, аның белән ышанычлы, курыкмыйча йөрисең. Теләсә кемнән яклый ала. Әти-әнисе булмасасың, үзләре генә яшәү яшь киленнәрнең изге хыялы түгелме? Аның гади балтастасы булуы да начар түгел. Регина өстенлек итәр, үз кубызына биетер. Тик арбага җигүне ашыкмыйча җайлап, ипләп эшләргә кирәк булыр. Каты кызу, холкы дуамал, тәртәне ватып сытып китүе бар. Кыскасы, 2 яшьнең борчаклары пеште. Бер-берсенә тамам ияләшеп, үзләшеп беттеләр. Бер мәлне егет өйләнешү турында сүз катты. Ниятен кыз хуплады. Тик шунда көтелмәгән 2 низах килеп чыкты. Бәхетләре идәнгә төшкән бәллүр савыт кебек ватыла язды.
Җәйге ялкау кичләрнең берсендә Шөреп Әлфияләр бүлмәсендә үз бәясен белеп, хуҗаларча аякны аякка куеп, йокымсырап, Регинаны көтеп утыра иде. Гадәттә алар шунда очрашалар да, егетнең яшел Жигулиена утырып чыгып китәләр. Әлфия кухняда чәй әзерләп йөри. Шул вакыт бүлмәгә коңгырт аксыл чәчле, күгелҗем яшел күзле кыз килеп керде. Өстендәге тынык зәңгәр кыска күлмәге гәүдәсенең матурлыгын, биленең нечкәлеген, аякларының тиешле төзлеген ассызыклап, күрсәтеп, бизәп тора. Шөреп күзләрен тутырып кызга карады да, зиһенен, хушын югалткандай булды. Дөньяда 27 ел яшәп, шундый матур җан иясен күргәне юк иде әле. Үзен бик иркен, хуҗаларча тотып бүлмәгә узды, гади генә әйтеп, «Хәерле кич», диде кыз. Тагын елмайды, алсу бит очларында тышкан күзе чаклыгына шыкыршыклар пәйда булды. Шөреп йөрәге леп-леп типкәнне сизеп, телсез, өнсез калды. Сез Регинаны көтәсезме? Ишеттем. Иптәш кызым өчен бик шат. Шөрепнең бәлки сезне көтә торганмындыр. Регина белән безнең булай гына, эш пошканнан гына дип ярып саласы килсә дә, берни әйтә алмады, теле әйләнмәде. Бираздан гына исемен атарга кирәклекне аңлады. Биючеләрдә кабул ителгән гадәт буенча кыз тезләрен җиңелчә генә шугып, Зөлфия диде. Шүрлектәге китапларын алып сумкасына салды да, ярый, исән булыгыз, уңышлар сезгә дип, бүлмәдә тәмле хушбуй исе вә исәренгән ирне калдырып, чыгып та китте. Бу фани дөньяда үзенә гашыйк булган бәхетсез ирләр исемлегенә тагын бер бичараның өстәлүеннән хәбәрдар түгел иде Зөлфия. Аңа ни, тилеләрне чәчеп үстермиләр. Регинаның тулы күкрәгенә талымсыз башын куеп йоклау бәхетенә ирешкәч тә, Шөреп Зөлфияны миеннән чыгарып ташлый алмый интекте. Билчән кебек ябышты, төшләренә кереп бимазалады, саташтырды, тилертте шайтан кыз. Ник күрде ул аны теге вакытта? Әле генә әнисенең сөтен туйганчы имгән кәҗә бәтие төсле, тулай торакның шыксыз бүлмәсенә сикернә килеп кермәсә шунда. Аның дөньяда яшәве, hava сулавы, ипи ашавы турында Шөреп белмәгәндә булыр. Кирәге юк, пыты бер тиен иде. Хыялында ул пыт белән бутны бутады. Күңеле булып китте кыска гына мизгелгә. Шашынып яратып йөргән Регинасы хәзер артык матур күренми. Аякның нечкәлеген, күкрәкнең муллыгы каплый алмый икән. Аның белән үбешкәндә дә Зөлфия иреннәренең тәмен, ләззәтен тойгандай булды. Нәрсә дип тынып калдың? Диде Регина тәмәкедән утырган калынрак тавыш белән. Тыелган эштә тотылган баладай Шөреп югалып калып, җилкәләрен бийтеп алды. Нәрсә дип җавап бирсен ул? Кибән өстендә шалкан яткан этнең кайгысы сөяктә икәнне әйтә алмый ич. Нишләптер күңелсез булып китте. Шунда ук арзанлы ялганлауга башы җитте. Әбине искә төшереп, аны сагынып куйдым әле. Регина усал гына елмаеп алды. Ул әтисеннән күзәтүчәнлеккә, вак-төякне хәтердә калдыруга һәм үҗәтлеккә өйрәнгән иде. Аралары күренеп суынмаса да, ефәк кортының шитләшү җебен тукып ятканын сизенә иде ул. Сәбәбен дә белә, егетнең күзе Зөлфиягә төшкән. Тулай торакка дөресе бүлмәләренә Шөреп анда утырганда кергәнен белә. Әлфия дә әйтте, үзе дә урамда очратты кызны чыгып барганда, "Нәүмизләнмә, бандитым, сиңа тәтем юл барыбыр. Мин дә күбрәк әле сиңа" дип әйтмәкче булды. Үзен үзе кызганып куйды, тавыш чыгарды. "Син хәшәрәт, Зөлфиягә өмсенеп йөрисеңме? Өстерәл артыннан Квазимода кебек бөкрең чыкканчы, моңгаеңда 7 йолдыз яндыра алсаң да, ул сиңа карамаячак. Миңа да кирәгең юк, үләт." Шөреп зур авырлык белән араларындагы бозны эретүгә иреште. Гафу үтенде, антлар ичте. Һәр хәбәр сунарчы пычагы кебек ике яклы була. Берәү өчен киенеш, икенче бер зат өчен сөенеш булырга мөмкин. Зөлфия кияүгә чыккан икән шыпырткына. Инде күптәннән ди. Чынлапмы? Кемгә? Сиңа түгел инде. Миңа бик кирәге бар, шәнчелеп китсен. Түзә алмады, барыбер сорауын кабатлады. Кемне сайлады инде синең группадашың тормыш иптәше итеп? Сәйет исемле бер абзыйны, мафия башлыгы ди. Шөрепнең үкшәсе янды, колаклары тынды, гәрлектән тыны кысылды. Зөлфия белән йоклау түгел, күрешү, үбешү турындагы хыяллары да шәлпәрәмә килде дигән сүз. Кара син аны паханны, нинди яшь кызны гүзәл сынны кулга төшергән бит. Кеше өчен ясак түләп төрмәләрдә ширемәгән шул ул, байып яткан. Акча байлык һәр нәрсәне хәл итә. Кара Волганы күрүгә,
кызларының күзе башы агуланган балыкныкы төсле мингерәүләнә. Зөлфиянең Сәйитне шын күңелдән ярата алуына ышанышын меңнән бергә дә чыгармаган Шөреп кызны үзенчә жәлләп куйды. Ихластан иде ул бу мизгелдә. Икенче бер фикер килде башына. Зөлфияне күреп сөйләшеп карарга. Үзеннән шактый өлкән кеше белән йоклап йөрергә ризалашкач, кияүгә чыкты диюләре Регина фантазияседер бәлки. Сәнгатьтән дә баш тартмас. Зөлфия белән җәһәннәм читенә чыгып китәргә, гомер буена кулы булып, шәше белән идән сибереп яшәргә, сакшы эт кебек янында ятарга риза. Әлбәттә инде кочаклашып йоклап туйганнан соң. Хыялый дөнья ләззәтендә йөзде Шөреп. Аяклары мәдәният институты янына алып килде. Игенне әрәм иткән боз шикелле күңеленә шом китереп сукты. Зөлфия урынына Регина килеп чыкса, сине каршы алам, берәрсе белән чуалмыйсыңмы дип котылып булырмы? Мен кызы бик сизгер, хәйләкәр, мәче мыегы бар диярсең үзендә. Пахан сирәлчеген үлеп яратса да, Регинадан колак кагу аның ниятенә керми, һавадагы торнага ышанып. Зөлфияне туры китерү җиңел түгел икәнен дә белә. Расписанияләрне карап йөри алмый, бердән аңламый, икенчедән курка. Шөрепнең үҗәтлеге үзенә җиткән иде. Барыбер очратты аны. Институт янында түгел, Тулай торактан чыгып барганда. Дус кызлары янына кергән иде күрәсең. Шөреп ирактан таныды кызны. Сокланып туя алмады. Рәсемнән төшкән диярсең. Хур кызлары кебек матур, килешмәгән җире юк. Кайда ясыйлар икән мондый шибәрләрне? Йөрүен кара әле син аның. Хан кызы диярсең. Башын горур тота, аркасы туры, гәүдәсе сәхнәдәге биюче Һинд кызларыныкы төсле уйнап тора. Сүз катмыйча гына калган булса шунда. Төрмә этлеге җиңде. Сәлам Зөлфия, диде куып җитеп. Кыз тавыш килгән якка борылып карады. Күз нурын артык әрәм итмәде, танымады. Ирләргә күтәрелеп карарга курка иде ул. Нәрсәдер өмет итеп бәйләнә башлыйлар. Бу әрсезе татарча исеме белән мөрәҗәгать итә. Күргән белгән кешесе түгел микән? Исәнмесез, диде дә баруын дәвам итте. Танымадыгыз бугай. Мин егет исемен кем булуын шартлатып әйтмәкче иде дә, соңгы мизгелдә үзен тыеп кала алды. Мин Сәнгать, Регинаның егете, сине яратам дип әйтсенме? Шахмат уенының нәтиҗәсе алдан ук билгеле бит. Фил белән Фирзәне бутаган өчен аны бәйгедән төшереп калдырачаклар, бәреп чыгарачаклар. Мин дип тотлыгып торды да бер тын белән әйтеп салды. Озатып куярга рөхсәт сорамакчы идем. Кыз мондый арзанлы сагызларны күп шәйнәп төкергән бугай. Югалып калмады. Рәхмәт инде, тик минем озатучым бар, гафу итегез. Башка вакытта бер очрашсак. Зөлфия бәйләнчек ир ягына бигүк җылы булмаган карашын атты. Яшкелт яшен уты Шөрепне үтәли яндырып үтте. Әнә теге кара машинаны күрәсезме? Күрәм, диде Шөреп әле берни дә аңламыйча. Анда минем ирем утыра. Мин сезне таныштыра алам. Сәнгать куркытылган ат кебек бөтен көчен аягына төшерде. Шып туктады. Паханның йодрык көчен ул хәтерли. Тозлап бурычлап сүгенәсе, матур сынны авыр сүзләргә батырасы килсә дә, югалып калды. Үкенерсең әле дип кычкырып калудан узмады. Шөреп ширканчык өчен алу хыялы белән яшәсә дә, каргышы үзенә төште. Дөресрәге, бәхетсезлекләрнең йомгагы шул очрашудан тәгәрәп китте. 15-нче бүлек. Авыл туе онытылып та җитмәгән иде әле, Зөлфиянең әнисе Рәмзия ханым Казанга килеп төште. Исәбе араларны ачыклау, кияүне урынына утырту, кызны менә бу мәсьәләдә анык карары юк иде әле. Очрашулары булайрак булды. Ир белән яшь хатынның машинадан төшеп, кулга кул тотынышып, шыр-шыр көлешеп, 3нче катка күтәрелеп барышлары иде. Тышкы ишек төбендә аларны көтеп булса кирәк, урта яшьләрдәге бер хатын әрле-бирле йөренеп тора. Кулында теге вакытта Зөлфияне поездга озаткандагы Сәйиткә таныш сумка. Кызның шатлыктан «Әни, ни хәл, килдеңме?» дип кычкырып җибәрүенә, сырпаланып куйнына керүенә шаклык, хатынның нәкъ менә аларга мөнәсәбәте булырга тиешлеген шәйләп алган иде Сәйит. Ишекне ачып, бүлмәгә үткән шишенгән арада Сәйит өенә кертмәсә дә үзе килгән. Максаты ике генә булырга мөмкин. Я килешергә, я кызны алып китәргә дип уйлап алды. Өстеннән бишмәтен салгач, ананың күп ягы белән Зөлфияне хәтерләтүенә игътибар итте хуҗа. Тик гәүдәсе тулырак, йөрүе салмак, аяклары идәнгә тия. Ягез, бер дога кылыйк.
Утырышып битләрен сыпырган булдылар. Ана кеше йөзенә миһербансыз усаллык, явызлык чыгарырга, тавышына килешмәүчән кырыслык иңдерергә тырышып, мин монда беркем түгел, вакытлы кеше дигәндәй, артлы урындыкның кырыена гына гәүдәсен төртеп, башлам кәлимәсен тышка чыгарды. Сезне кем дием инде, диде Сәйит ягына борылмыйча гына. Әни, Сәйит була ул, минем ирем. Синнән сорамыйлар, тик тор. Исемемне Зөлфия дөрес әйтте. Сәйит Сакманов була мин, Рәмзия ханым. Ниятебез гомергә бергә булу. Рәсми язылышкан. Зөлфиянең туган авылында мулладан никах укыткан ире белән хатын инде без. Сезнең бердән бер кызыгыздан качып китүегезгә карап, шәригать кануннарын бозмадык. Авылда бу сүзне бик кулланмасалар да, ханым дип дөрес әйттегез. Апа булмаса, әби дип башымны катырырсыз дип шикләнеп килгән идем. Безнең яшьләр бер шамадыр әле. Юк, әнкәй, син Сәйиттән 2 яшькә олырак. Аңа 43, сиңа 45. Икегез дә бер айда тугансыз. Явыз арысланнар дип шәрехләп бирде Зөлфия, әнисен әле һаман шаярта дип белеп. Кызының аңлатмаларын колагына да элмичә Рәмзия үзенекен тукуын белде. Минем кызым кебек кенә балаларыгыз да бардыр инде. Качып йөрмәсәгез, алимент та түлисездер. Оятсызның җәһәннәмгә керсә дә, йөзе кызармас диләр. Әнисенең сүзне ваклап саклап, инәләп җепләп, киренке бапта алып баруыннан гаҗизләнә башлаган Зөлфия әле бу юлы да җавапны үзе бирергә булды. Әнкәй, аның кызына 18 яшь, Уфада әнисе үгиятисе белән көн күрә. Фатиры бар, институтның 2нче курсында укый. Ихтыяҗ булса, киләчәктә дә ярдәмнән ташламабыз. Иеме, Сәйит? Кеше күзенә күренергә оят дип, хатын әле җирчыклары артык сизелмәгән куллары белән битен каплаганда итте. Һәм тагын да явызланып өстәде. Хәрәм мал түгелме бу бала сезгә? Ничек уйлыйсыз? Сәйит еллар дәвамында шарланган тышкы битарафлык битлеген саклап, әүвәл шаяртырга көч тапты. Берәүгә хәрам килешә, икенчегә хәләл дә килешми диләрме әле? Кызым, син дә тәүфиксыз, оятсыз бала булып чыктың. Көтмәгән идем. Бу юл инде Зөлфия матур куллары белән алсу битен каплап, күгелҗем яшькелт күзләренең суын мул итеп тышка саркытты. Сәйит тә түзем тәкате бетеп, өлгергән кабак кебек шартлады. Авылдан кызның әтиәнисенә ачуы килеп, аларны бер нинди әдәп, гадәт тәртәсенә сыймый торган урта гасырлардагыча кыланышлар өчен гафу итә алмаган Сәйитне Рәмзиянең укытучы булып йөргән кешенең кызын шулай рәнҗетүе тамам шыгырыннан чыгарды. Ничек әле сез газиз балагызны малга тиңли аласыз? Минем хатынымны мыскылларга, рәнҗетергә кем хукук биргән сезгә? Мондый тонда сөйләшсәгез, бушатыгыз безнең фатирны. Сез өегезне бикләп качтыгыз. Минем дә сезне куып чыгарга тулы хакым бар. Кунак ашы кара каршы булырга тиеш. Педагог әнисенең үзен базар хатыннарыдай тотуыннан хәрләнгән Зөлфиянең ояты битенә чыкты. Шигәләрен бәреп чыгардай булып кан басымы күтәрелде. Һәр вакыт җылы, дымсу иреннәре агачта эленеп калган көзге кайын яфрагыдай калтырана башлады. Шулай да аның яшьлеге көчле, нервлары какшамаган иде. Дөньялыкта үзе өчен иң кадерле 2 кеше арасында ул гына арадашчы була. 2 арысланны ул гына килештерә ала ич. Чит илдән гуманитар ярдәм килмәячәк. Әни бик итәгатьле кеше иде. Аны әти кычыткан шыпчыгы шулай быргышлап кытыртып җибәргән тиле. Әнкәй, җитте сиңа. Сәйит, син дә кызма. Ана тәмам рольгә кереп беткән. Бик теләсә дә туктала алырлык түгел иде инде. Кызым, киен. Әтиң алып кайтырга кушты. Сәйит ягына борылып өстәде. Әдәпне кияү димме инде, базарда сатып алып булмый. Аның төбе яхшы гадәт. Сездә ничектер белмим, безнең якта кызны баш кодалар җибәреп соратып алалар. Ул теләсә кем урлап китә ала торган колхоз милке түгел, бердән бер кызыбыз. Бүлмәдә үлем тынлыгы урнашты. Кайчыдыр почмакка, киң карават яисә аксыл тышлы диван төбенә бөтен бүлмәне үзенә сыйдырып торган көзге астындагы комодка яшерелгән бомба хәзер шартларга, һәммәсен күккә очырырга тиеш иде. Барысы да шуны көтте. Өлкәннәр яшь кешегә үрнәк күрсәтә алмый интеккәндә, җитез, таушалмаган яшь акыл ярдәмгә килде. Зөлфия ирен килеп кышты да, барма турым, теге бүлмәгә кереп, газеталар караштыр.
Әни юлдан, арыган, безнең Күкмара поездында радиация көчле дип, Сәйитне икенче якка озатты. Кыз тәрбияви эшне ни рәвешле алып баргандыр, кистереп әйтүе кыен. Әмма нәтиҗә озак көттөрмәде. Ярты сәгатьтән Сәйитне ике ханым шәйгә чакырдылар. Шәһәр һавасының начарлыгы, поездларга бәянең артуы, пешекчеләрнең ипине сатуга чиле пешле чыгаруы турында фикер алышканнан соң, ана кеше әйтеп куйды. Гафу итәрсез инде. Кыздырганда кыза торган гадәтем бар. Тигез гомер итегез. Кызым, миңа башка берәү дә кирәкми дип торганда, мин нишли алам инде. Әти кеше белән уртак тел таба алмабыз ахры. Асылын ашыкламый аш бирмә, атасын белми кыз алма дигәннәр дә, оныгы тугач йөгереп килеп җитәр әле. Иеме Зөлфия дип кенә өстәп куйды Сәйит. Шүмәле өстенә куелган бастырыкка каршы килүче булмады. Әни, тагын бер нәчәле. Балына сузыл җимешен ал дип Зөлфия әнисен кыставын белде. Ана ял итеп иркенләп туарылып, эшне кунып китте кияүе белән кызында. Зөлфиядән ничек итеп үзеңнән 21 яшькә олы берничә тапкыр өйләнгән балих балалы иргә кияүгә чыктың дип сорасалар, тәгаен генә җавап бирә алмас иде. Сәйитнең көчендә булса да талчыкканлыгы сизелә, җыерчыклар муен, маңгай тирәсендә елгашыкларын сыза башлаганнар. 10 елдан ни булыр дип сораган иде әнисе. 10 елдан аңа 53, ә миңа инде 32 булыр диде кыз. Ә 20 елдан соң 2 дистә ел яшисе бармы, юкмы әләни? Миңа 42, аңа ни бары 63 булыр. Тәрбиядә яшәгән ирләр 63тә егетләр төсле кирт басып йөриләр. 42 яшьтә бала табарга ярамый хатын кызга, картлык ишеккә шакый. Сәйит әле мине ташлап, яшьрәккә өйләнеп, аны да туздырырга мөмкин, җитди итеп өстәп куйды. Әни, яратам мин аны, беләсеңме? Яше шут с ним инде. Атаң да миннән 8 яшькә олы. Аны бит мафия диләр. Казан мафиясы башлыгы, Узаман диләр. Куркам синең өчен. Петта укучы Лилия Сәйит турында юлбарыс, башкисәр, 2 кесәсендә 2 мылтык йөртә. Казан урамына танк белән генә чыга дип, авыл халкына тагын әллә ниләр сөйләп бетергән икән. Ул көнләшүдән гайбәт тарату юлына баскан. Сәйит аңа киттек дип күз кысса, эчке штанын кияргә онытып артыннан чыгып йөгерер иде әле. Әнием, беләсең килсә, мафия хәзер мактау сүзе ул. Булган, җитез, йылгыр, тормышта үз урынын тапкан кешеләрне берсе кызыгып, икенчесе көнләшеп мафия дип атый. Ә Сәйит мафия түгел. Язылышканчы документларын карадым. Шикләнгән җаваплылык белән эшләүче уртак предприятие директоры ул. Мебель эшләп чыгаралар. Сораганнарга шуны аңлат. Жан дусты Әлфия Сәйитне хуплады. Иптәш кызының сүз, абруй саклау дип тилерү юлына басмыйча, ирнең өенә кайтып, бергә яшәп китүләрен хуп күрде. Кешедән уялу татар хатыннарына булай да ачылып китәргә ирек бирми. Әнә, Ижау кызы Наташа ират белән йоклап алуга, ашау ишү, тышка чыгу кебек гадәти бер шөгыль итеп кенә карый. Шуңа да ул һәр вакыт шат күңелле. Икеле алса да исе китми. Икенче, өченче кергәндә бары бер уңай билге куя иш укытучы ди. Минем үземә дә өлкән ирләр ошыйрак диде Әлфия кырт кисеп. Ни өчен алай дисең? Хатын кыз тән ягыннан гына түгел, акыл сихәтеннән дә иртәрәк өлгерә. Яшьтәш егетләрнең күбесе буламык булып кала, аңнары сыйык. Кызык түгел алар белән. Үз фикерләре юк. Башкаларны, урамны, кешедән отканны кабатлыйлар. Мин сүзләрен бурычка алып сүгенгән егетләрне яратмыйм. Өлкәнрәкләр бу дәрәҗәгә төшми, сүзләре дә саллы була. Ахыр чиктә дип дәвам итте Әлфия сүзен. Тормышны күбрәк белгән кеше йоклаганда идәнгә төшкән юрганыңны алып өстеңә ябарга мөмкин. Салкын тимәсен дип. Ә яшьтәш тартып алып үзен каплаячак. Әлфия, үзеңнең элеккеге романнарың турында Мисхәткә сөйләдеңме? Күңелен тупсага утырту өчен Зөлфиягә акыллы, өлгер дустының фикерен белү бик мөһим иде. Мисхәт күлгә җәлпәк ташлар атып карады. Янәсе, минем ирләр белән йоклаганым бармы? Шул юнсезне көтеп торган ди. Соң, мин җавап урынына булган бер хәлне сөйләп бирдем. Өйләнергә җыенган бер егет олы яшьтәге күршесеннән сорый имеш. Абый, сиңа кияүгә чыкканда хатының кыз идеме? Әйтә алмыйм шул энем дитеге. Мин хатынны күрше авылдан алдым. Әрекмән кулак Мисхәтем берни аңышмый калды. Ну син да яш, Әлфия. Нигә шулай аны интектерәсең? Нинди мәгънәдә, дустым? Үзең белән янәшә салмыйсың.
Әлфия терекемештә җанлы күзләрен йылтыратып, гади аңлаешлы йомгак ясады. Өйләнгәч өлгерер, юкса күңеленә булай гына уҗым сугып йөрү уе керер. Мин аңа кияүгә чыгарга булдым. Әлфия белән сөйләшү Зөлфиягә көч өстәде, ышаныч бирде. Ул үзенең Сәйиттән башка затны шулай ярата алмаячагына тәгаен инанды. 16-нчы бүлек. Зөлфия белән уңышсыз очрашудан соң ширип вакыйгаларны ашыктыруны кирәк тапты. Өйләнешик без, Регина, диде Сәнгать тыныч кына. Минем дөньяда синнән якын кешем юк. Әбием, әнием, сеңлем, яраткан хатыным бул. Шул сөйләшүдән соң Регина ширипне әти-әнисенә күрсәтергә өйләренә алып кайтты. Әтисе чыннан да милиция полковнигы икән. Эшенә шиксез бирелгәнлеге, үз-үзенә хөрмәт белән каравы кояшта янган тулы битенә, таза гәүдәсенә чыккан. Яше 50ләр тирәсе булыр. Шуннан да Җәүдәт Габдуллович милициядан башка эшне белми. Үзгә һөнәргә ихтыяҗда сизми торган, белгечлегенә табынган шәхесләрнең берсе. Югары, яхшы мәгънәдәге мент иде. Арттан төртеп барырда юнлаш кулы юк, үз көченә генә ышана, баскычтан баскычка як-ягына карана атлый. Үзе өчен мөмкин булган иң абруйлы дәрәҗәгә ирешә. Ерак авыл районында аеруча тырышып эшләде. Хатыны Казанда яшәү хыялы белән шашты, ә баш калага күчүнең юлы икәү генә: төрле дәрәҗәдәге җитәкчелеккә ярау һәм артыңнан кара топлар калдырмау. Табигатьтән килгән тазалыгы да ярдәм итте. Көн белән төнне аермыйча эшләде. Аны күрделәр, Казанга алдылар. Берничә ел тыныч яшәп калды. Заманалар кискен үзгәреп куйды. Дөньяны мафия, оешкан җинаятьчелек, урлашу басып китеп, тормыш дилбегәсе алып сатарлар, җилкуарлар кулына күчкәч, ул җайлап кына иртәрәк пенсиягә китү ягын кайгырта башлады. Әмма мәсьәлә ул теләгәнчә килеп чыкмады. Аны җаны сөймәгән халык белән көрәшү өчен махсус оештырылган идарәгә бүлек мөдир итеп куйдылар. Мөмкинлек ачылганчы, форсат кулына килеп кергәнне көтеп кенә торгандай, баш аягы белән шул эшкә чумды Җәүдәт Габдуллович. Күп нәрсәне ачыкларга, ата каракларны фаш итәргә өлгерде аның бүлеге. Тиздән төн юлының артында ут яктысы якын арада кабынмаячак авыр шөгыльгә алынганлыгын аңлады ул. Һәр операцияны зурдан кубып, югары оешмалардан рәсми рөхсәтләр алып башласа да, мафия көнен, сәгатен алдан белгән булып чыга. Җәтмәгә гел вак төяк балык, шабак мазар эләгә. Җитәкчеләрен саңакларыннан алып булмый, симез налим балыгы сыман кулдан шуып чыгалар. Әлмәт шәһәрендә Әбсәләмов бандысы фаш ителгәч, тәҗрибәле белгеч буларак полковник Җәүдәт Насыровны шунда җибәрделәр. Калада тәртип саклау өчен җаваплы әһелләр җирле мафия белән аралашып, сатылып, мәш килеп беткәннәр. Аларны бу эштән тулысы белән читләштерергә туры килде. Казаннан килүчеләр тикшерүне бик кискен, коры һәм дуамал башлап җибәрсәләр дә, әллә ни майтара алмадылар. Оештыручыларын кемдер алдан кисәтеп тегеләр булган малны ушлап, хәтта иң яраткан сөйәркәләрен дә алып, Санкт-Петербургка лаккан булып чыктылар. Аннан Анталиягә, Гавай утравына юл тотканнар дигән хәбәр килде. Килде-китте йомырчы каракларны җыюдан ары китә алмадылар. Бүген дә өенә кәефсез кайтты. Министр урынбасары Әскәр Әлмиев белән бигүк җылы булмаган очрашудан дөреслекнең җиңәсенә, илдә тәртип урнашасына ышанышын бөтенләй югалтып кайтты. Яшисе килми башлады. Бу сөйләшүгә Насыров алдан әзерләнеп, тиешле кәгазьләрен күтәреп, дәлилләрен әзерләп барды. Исәнлек саулык сорашуга вакытны әрәм итмичә, мәсьәләне кабыргасы белән куйды. Мин үземә мәгълүм җинаятьчел группировкаларга каршы эш кузгатырга тәкъдим кертәм. Хош, мин каршы дип уйласаң, бик нык хаталанасың. Президент указын без үтәргә тиеш. Мәслихәт. Кемнәрне күз алдында тотасың инде, диде кабинет хуҗасы. Хәзер санап үтәм. Сакманов, Башорин, Вахапов кебек китларны өркетә башларга кирәк дип саныйм. Вакыт җитте аларны селкетергә. Син бигрәк иске, коммунистлар хакимияте заманыннан калган, сөрсегән, яман аты чыккан терминнар белән эш итәсең. Көрәш ачарга, юкка чыгарырга, урамга кара. 20нче гасырның 9нчы дистәсе бара бит, дустым. Яңа шарак фикерләргә вакыт. Без инде 20нче 30нчы елларда соңгы сугышта ничаклы асыл егетләрне, акыллы башларны харап иттек. Син тагын илгә большевиклар таккан террор юлына басарга чакырасың.
Синдәге мылтыкның аларда да барын онытасың. Хәзер акыл, баш белән эш итеп кенә җиңеп була явызлыкны Җәүдәт Габдуллович. Соң нишләргә? Кул кушырып утыргамы? Бирегез берәр киңәш. Минем баш җитми. Урынбасар йомшак кәнәфиннән торып, салмак кына йөренеп алды. Сирәк ифәк чәчләрен бармаклары белән төзәткәндә итте. Дөрес сорау бирдең. Бердән безгә аларны үзебезгә якынайтып, малларын республикага, син һәм мин яраткан халкыбызга хезмәт иттерергә кирәк. Байлыкны бөтен Рәсәйдән, дөньядан бирегә ташысыннар. Аларны көч, усаллык белән йыгып булмый. Акыл, зирәклек, хәйлә белән үзебезнең якка аударырга кирәк. Икенчедән, аларны маңгайга маңгай ярыштырып, үзара сугыштыру фасылында урынсыз булса да матур сүз тапканына елмаеп куйды. Күз уңыннан ычкындырырга ярамый. Бер-берсен үтерешеп бетерсеннәр, диде монологыннан канәгать калып. Тынлыктан соң яна өстәде. Өченчедән, башкарган эшебезне кичерәйтеп күрсәтү, дошман тегермәненә су кую, ялган демократлар кулына утлы корал тоттыру. Укыштырып яшәргә кирәк вакытлы матбугатны. Әнә, газеталар җинаятьчелек белән көрәш идарәсенең 7 миллиард сумны саклап калу турында бик хаклы хәбәр итәләр. Казан, Әлмәт, Түбән Кама шәһәрләрен калтыратып тоткан 47 группировканың оештыручылары җавапка тартылды. Күпме корал алынган, наркотиклар юкка чыгарылган. Халык ипин булай гына ашап ятмыйбыз икән, абзыкай. Мискенләнүең миңа ашамый. Мәсьәләне хәл итәргә алынмаганда сүз күбәя дип зиһенләп алды Җәүдәт. Мин дә килешәм, тик ятмыйбыз. Ләкин мафиянең эш алымнарын үзгәртүенә, йылан төсле тирсен алыштырып торуына игътибарны юнәлтәсе иде. Горбачев дәвренең беренче чорында гына сугышталар үзара. Урам, квартал, хатын-кыз машина бүлешә алмыйча атыштылар. Алары давыл диңгездән бәреп чыгарган чүпчар, йомышка күбек кенә булды. Хәзер җитәкчелеккә тормышның ашысын төшесен татыган, хакимият, хөкем органнарында чирканчык алган, дәүләт структураларында үз кешеләре булган аслар килде. Буларны кулга төшерү сират күперен кичүдән дә кыен. Кызып киткән нутыкчыны урынбасар кулын күтәреп бүлдерде. Үзе мәгънәсен тәгаен аңлап җитмәгән тирән фәлсәфәгә кирип бара түгелмесең бу иптәш? Йомырка тавыкны өйрәтә башласа, ахыры хөрти бетәсен көт тә тор. Менә шул. Син мафиозы дигән арадашчы оешмаларга тәҗрибәле, акыллы кешеләр килде. Бу факт. Алар белән эшне дә индивидуаль рәвештә, һәр кайсы белән аерым-аерым алып бару отышлырак булыр. Күрсәтмә бирергә өйрәнгән бармагын өскә күтәреп дәвам иттерде. Синең киңәшне тыңлап, мылтык күтәреп киттек ди. 1917 елдагы кебек. Мафия сунарчыларының бездән остарак атуын искә алып, күп корбаннар исәбенә кулга алдык ди шулук син атаган кешеләрне. 1 ай, 40 көн тоттык ди аларны төрмәдә. Шуннан ни? Прокуратура, суд хөкем чыгара, срок бирә. Хөкем чыгармый, чыгарып җибәрә. Из-за отсутствия достаточных улик дигән гениаль мәддәне оныттыңмы әллә? Беләм, диде ник кергәненә үкенә язып, тәмам йомшый барган полковник. Әлмиев тиз генә чыгармаячак аны кабинетыннан. Син атаган кешеләрне алыйк. Мин державаны кычкыртып, уятсыз рәвештә талаучыларны гына атадым бирде. Бармагын тыккан кулын тыгар, кулын тыккан аягын тыгар дигән иман белән яшәүчеләрен генә китердем. Туктале. Кара төндә йолдыз таба бел. Мисалга Нургали Бурханович Ваһаповны алыйк. Булган, эшчән, аралашучан шәхес. Болгар мәчетен салуга күпме акча бирде. Картлар йортын үз исәбенә ремонтлады. Министр урынбасары Ваһаповка яхшы мөнәсәбәтен, уңай карашын яшерүне кирәк тапмыйча сөйли. Әйтерсеңлә, куян баласын сыйпый, иркәли. Әзер машиналарны сатып, оргсинтез заводын кычкыртып талап, кыскасы, бездән урлаган малны кызганып турсынмы? Барысы күзгә төтен җибәреп, гарип күздән яшь агызу өчен эшләнә. Әлмиев аны тыңламый иде. Ул күрәсең ниндидер күңелле, маҗаралы вакыйганы исенә төшереп, шунда ошып киткәндер. Хатирәләр дөньясына. Җәүдәт исә очрашу башында биргән соравын кабатлады. Бүлмә хуҗасы шунда гына аңына килгәндәй. Нәрсә дидегез? Гафу итегез дип куйды. Бераз селкетеп алырга ярыймы дим әлеге босларны? Печән биреп салам алгандай җавап теләмәгәнчә булды. Халыктан ираклашкан, гамәлдә саташкан бәндә булып барасың түгелме?
Тормышта маягыңны югалтасың түгелме? Салам Торханнар заманы күптән үтте, дустым. Бер дә юкка кулга камчы тоту заманасымысың бүген. Кыскасы, инҗе кебек кыйммәтле киңәшләреңне үзеңдә тот. Өскә бөгелеп торган күз уемнары чыгынкы яңагы уйнаклап алды хуҗаның. Тумыштан кысыграк күзләргә зәһәр елмаю шаткылары кунды. Йөрәгең кеше өчен янсын, кийсен, ашык һәм гаҗиз булсын. Ә син кешеләрдән гел крамол эзлисең. Һәр кемдә карак, бур күрәсең. Дөньяда минем өчен иң мөһиме дөрестлек дип үҗәтләнде Җәүдәт. Шуның өчен ахыргача көрәшәчәкмен. Акыл, зиһен, җигәрең ялгыш юлда. Мунча алдында гына капшана. Тирәнгәрәк шумарга вакыт, иптәш полковник. Ярый, син атаган кешеләр турында шул ук Нургали Ваһаповны табигый берләшмәләр заводына рәсми хуҗа итеп билгеләү турында да фикер өлгереп килә республика җитәкчелегендә. Халык үзен ярата. Кечкенә өстәлгә тәртипле тизеп куелган 5-6 телефон аппаратына күз атып, тавышын акрынайтып өстәде. Сөяркәсе шибәрләрнең шибәре. Хатынын рәнҗетми диләр. Сочига ялга беренчесе белән барса, икенчесен Карловы Варга култыклап алып китә. Аның кебек яши белергә кирәк әле безләргә. Фикереннән ифрат канәгать калып, киң колы белән авызын каплап, рәхәтләнеп көлде. Аяк астындагы шүпчиләгенә тәмләп төкерде. Фикер дилбегәсен үз кулында тотуы әңгәмәдәшеннән өстенлеге аңа ләззәт бирә иде. Ул ял итә. Тагын кемне атадың әле? Әйе, иптәш Башорин. Соң бит Иван Пантелеймонович безгә ничә йөз вагонны бушлай ремонтлап, рельска куеп бирде. Йөк белән килгән вагоннарны урлап бушату исәбенә. Алай кешене тоташтан гаепләргә ярамый. Шуны раслый аласыңмы? Кулларыннан тоттыңмы? Эндәшмисең. Әйтер сүзең юк. Сәйит Сакмановка килгәндә, хәтерем ялгышмаса, минем ул абзыкай сирәк хаталана, дип шигәсенә бармагы белән кагылып алды. Сакманов 80нче еллар ахырында иң булган участковый милиционер дигән исемгә лаек булды түгелме? Әйе, начар эшләмәгән ул. Аны БХССка күчерү ниятедә булган, шул ЧП килеп чыкмаса. Әле генә зиһененә сокланган бүлмә хуҗасы сорап куймасынмы? Ничек янда әле ул Сакманов дигәннәре? Канализация кыйысында яңа туган үле балага тап була. Анасын таба. Республика үзәк хастаханәсендә эшләүче медсестра булып чыга теге зәхмәтлесе. Иләмсез яман тавыш куба. Өстән әмер төшә, тикшерүне туктатырга, мәсьәләне ябарга, хатынны тынычта калдырырга. Сакманов берәүне дә тыңламый, дөрестлек эзләп министрга хәтле барып җитә. Үзенә каршы хикмәт башлана. Хатыны белән аерылган икән, яшергән, шат сайын сөйләп йөрмәгән, шуны сылтау итеп алып, эшеннән куалар. Кешенең язмышы белән ничек уйныйбыз, диде Әскәр Әлмиев, тавышына үкенеч төсмере иңдерергә тырышып. Кадрларны бәяләү җитешми шул әле безгә. Егетнең биографиясын бозган олы абзый хәзер үзе дә пенсиядә. Кара син аны бәллүр савытны ничек ялтырата. Койрыгын булгатып карганың сырын ашаган хәйләкәр төлкең бер якта торсын. Сакманов эшенә нокта куюны Әлмиевкә йөкләгәннәр иде. Аның тәкъдиме вә рөхсәте белән участковыйны халык хуҗалыгына озаттылар. Сакманов барыбер безнең коллега, дип дәвам итте сүзен Әскәр. Синең аңа Җәүдәт Габдуллович берәр шәхси үчең бармы? Матур апаңны тартып алдымы? Анысын булдырыр, шибәр, таза ир. Йылдан ел яшәрә генә бара. Бер нинди үпкәм юк. Хатын кыз белән чуалырга вакытым да, теләгем дә юк. Үземнеке дә үгиләнеп бара инде. Сакмановны теге вакытта КамАЗлар белән тотканда зирәгә ышкындырдым. Умыртка сөяген сындырып була иде. Йомшаклык күрсәттем дип үкенеп алды кунак. Хәзер терсәк тешләүдән ни файда? Ярый. Дошман сизгән кирпе кебек энәләреңне кабартма. Безнең киеренкештә бераз тел шомартмасаң да акылдан язарсың. Җәүдәт киеренкелеккә игътибар итте. Бүлмәдә ул 2 сәгатьтән артык утыра. Бер тапкырда телефон шалтырамады. Бер каяда чакырмадылар. Кирүче, чыгучы да булмады. Тыныч урыннар бар инде элеккеге советлар илендә, дип уйлап куйды. Исенә төште. Абзый министр булу турында хыялланып йөрде бугай. Яшерәк кешене куйдылар. Аны исә үзгә тынычрак эшкә күчерәләр дигән хәбәрне сарафан радиосы колакка ирештерде. Менә кая икән чикләвекнең төше.
Берәү белән дә дошманлашасы килми. Сакманов бик зыялы, тәртипле егет. Республикага шикәр, мебель кайтартуга булышты. Украина, Прибалтика эшкуарлары белән элемтәләр урнаштырды дип дәвам иттерде сүзен кабинет хуҗасы. Коры сөт белән үткән ел тоткан идек инде без аны. Майлап ышкынды. Мин ул материаллар белән таныштым. Алган, саткан, озаткан дисең, бер генә кәгазьдә дә аның фамилиясе, имзасы юк. Шыр тилемени ул эш калдырырга. Аның киңәшчеләре яхшы күренә. Безнең арада да ярдәмчеләр юк микән әле? Мин кайчаннан бирле бер нәрсәне тугылыйм, Җәүдәт Габдуллович. Без һаман искечә уйлыйбыз. Яңарырга кирәк безгә, яңарырга. Үзгәрергә вакыт безгә, үзгәрергә. Соңгысы, сез атаган кешеләр түл җыеп, байып кына киләләр. Каян чыгып шулай хөкем итәсез? Һәр кайсында әллә ничә машина, дача, акчаларның исәбе-хисабы. Безнең өчен карурман. Булар әле сәясәттән читтә торалар, депутатлыкка да дәгъва итмиләр. Теләсәләр каяда үтәрләр иде, сүзсез. Мафия артык байыса, симергән эт кебек хуҗаларына ташлана. Иктисади, сәяси эшләргә тыкшына башлый. Сергей Батурин мисалы сиңа җиткәндер. Аудиенция тамам дигәнне аңлатып, хуҗа олы, таза кулын полковникка сузды. Һәм телефонны күтәргән булып калды. Янәсе, эш күп, шалтыратасы бар. Авыр һәм Җәүдәт фикеренчә файдасыз, төссез сөйләшүдән соң ял итү турында хыялланып өенә кайтты. Туган бусагасын атлап керсә, кызы әнә йөзеннән, йөрешеннән, җилкә сикертүеннән кем икәнлеге күренеп торган бер мокытны ияртеп кайткан булып чыкты. Эш пошканнан гына түгел, җитди ният белән икән. Әти, таныш бул. Бу Сәнгать исемле егет булыр. Әни белән сөйләштек инде. Егеткә кулын бирмәде. Башын каккандай гына әйтте. Соң шуннан, без Сәнгать белән инде берничә ай таныш, бер-беребезне яратабыз, өйләнешергә булдык. Кызым, бер дә кәефем юк. Башка вакытта гәпләшербез дип куып чыгармакчы иде дә, аш-су бүлмәсеннән хатыны килеп чыкты. Яхшылап сөйләр Җәүдәт яшьләр белән. Регина бердән-бер кызыбыз. Әйтерсең лә ул хатынының бер бала китергәч, иң оста табибларга, имче-томчы карчыкларга күрсәтеп тә башканы таба алмаганын, шуңарга кызларының кирәгеннән артык иркә, үз сүзле булып үсүен, атасын тыңламыйча, белгечлек тә, белем дә бирми торган бию бүлегенә башын тыгуын хәтерләми. Җәүдәт кызының инде эшкәләп, тартып йөргәнен белә. Ират белән йоклап йөрү ихтималында сиземли. Тавыш күтәрүдән файда юк. Әнисе һәр вакыт кызы яклы. Өендә аны көтеп, аңлавынча кызының кулын сорарга килгән егетне ул ата булудан бигрәк милиционер һөнәре яссылыгыннан ошатмады. Табигать биргән тилек өчен кая куярга белми интеккән егетләрне хәтерләтә. Бәлки, ялгыша торгандыр. Регина барыбер үзенчә эшләячәк. Дөнья куып, тәртип урнаштырам дип тилереп йөреп, кызын кулдан ышкындырды тәки. Бу илдә әдәп тәртип урнаштыру ахмак дәрвишләр хыялы икән ул. Ярый, сөйләшик. Өйләнешү, гаилә кору, ике кешенең гомерлеккә бергә кушылуы. Ничаклы җитди әйбер, олы адым икәнне беләсездер дип уйлыйм. Әткәй, бу мәсьәләдән без хәбәрдар. Мин мәктәптә укый башлаганда совет кешесенең әхлак кодексы гамәлдә иде. Ятладык без аны. Хәзер дә хәтерлим. Исеңә төшеримме? Кызының төртмә холкын яхшы белсә дә, җаваплы сөйләшү алдыннан кылануына ачуы килә башлады. Үзен тынычландыру өчен гадәтенчә сул кулы белән күзләрен уып алды. Егетем, үзегез турында сөйләп җибәрсәгез иде. Имтихан аласыңмы? Диде кызый. Әти әнисез, әби белән үстем. Белемем барлы юклы 10 класс. Регина укырга кертәм дияне. Мин риза. Биографиясының милиционер өчен четрекле, кызык өлешен атлап үтеп, хәзерге тормышына бәя бирде егет. Уртак предприятиедә ремонт эшләре белән шөгыльләнәбез. Плотник, столяр, шофер мин үзем. Хатыныгызны кая төшерергә уйлыйсыз инде? Булачак бабасының сүз сөрешен аңламады шырып. Регина пырхылдап ушына көлде. Әтисенең җитди итеп кылануы аңа кызык тоелды. Менә кайда ул кино. Билетка акча әрәм итеп йөрисе дә юк. Торырга урыныгыз бармы диюм? Арендага алган бер бүлмәле квартирам бар, 2 ел торып була әле анда. Аннан берәр җае чыгар.
Өстәл әзерләп йөрсә дә, колакларын бу якта калдырган ана янәдән йөгереп чыкты. Кызымны бер кая да җибәрмим, үз янымда торачаклар, оныкларымны багасым килә. Регина янә көлеп җибәрде. Күптән түгел аңа бер мәзәк сөйләгәннәр иде институтта. Шул хәтеренә килде. Әниең ниләр кыйлана дип сорый икән студентка иптәш кызыннан. Теләсә ни? Әтиең? Әнинең башына ни килсә, шуны. Җәүдәт Габдулловичның ачуы шыгырыннан ташып чыкса да, түзде, өстен алыштырган булып, вакытны сузды. Кыз хаклы иде. Милициядә хезмәт иткән ирнең өендә хатыны тулы хуҗа. Эшендә ул теләсә ничек сүгенергә, кемнедер әрләргә, туҡмарға, ялгыз камерага ябып куярга мөмкин. Ә өендә ул бөтенләй башка кеше. Мүкләнгән күл суыннан да тыныч тота ул үзен хатыны янында. Пенсиягә якынлашкан сайын аның хәләл җифетенә буйсынуы артагына бара. Фирка аппаратында хакимият оешмаларында эшләүчеләрнең хатыннарына игътибар көчле. Теләсә нинди маяк уты, шикаят көтеп алына. Дөнья бизәкләре каләменнән төшкән шундый мәктүпләр аркасында юкка чыккан гаяр егетләр җитәрлек. Бу тәртип иң өстә утыручыларга гына карамый. Ирен бу кәнәфидән ышкындырсалар, үзенә ни буласын яхшы чамалый ханымнар. Шуны аңларлык кына акыл була бит зиннәтле, кайгы хәсрәтсез хәяткә өйрәнгән баш миендә дә. Урта кул түрәгә хатыны белән бил алышу файдасыз, тигезлек таләп итү, чip-читтилелек, ахмаклык. Әнә иш аерылып карады Сәйид. Алдан күрмәмешкә салыштылар, 2 ел узгач, ире инде Рошанияның төсен, килеш килбәтен, фигылен оныта язгач, исенә төшереп, эшеннән куарга сылтау итеп калкыттылар. Милиция әһеле онытылып китеп хатынына катырак кагылса, соңгысы бу хакта шуны гына көтеп утырган начальствога җиткерсә, ул чираттагы йолдыздан кулак кагарга һәм пенсиясез калырга мөмкин. Дан һәм олы акча белән ялга чыккач, яисә халык хуҗалыгына эшкә күчкәч, хатыныннан үчне алырга хыялланып яшәүчеләр аз түгел милиция сафында. Ни хәл итмәк? Мүкләк сыерга мөгез үсми, буйсынырга, тыңларга күнеккән килеш әдәм баласы хатыннан үч алу турындагы хыяллары белән теге дөньяга китеп бара. Ир икәнен оныткан ир ирексез булыр ди халык. Җәүдәтнең хатынына каршы сүз катмавы аңлашылса булыр. Үзегез карагыз дип күрше бүлмәгә кереп китте. Соңыннан Шөрепнең уркы гына түгел, кеше үтерүче икәнлеге дә ачылгач, Регина белән тормышлары барып чыкмагач, барыбер Җәүдәт гаепле булып калды. Син аның кем икәнен танырга тиеш идең. Гомерең буенча бандитлар белән эшлисең, сөйләшергә теләмәдең. Үз җаең кистәктә дип хәләл җифете бик ныгырлады аны. Милиционер хатыны гел хаклы. Шөреп аны картайтты. Вакытыннан алдан пенсиягә озатты. Сәйитне төрмәгә утырту хыялында тормышка ашыра алмады.